Менә без монда күрәбез, менә бу Байыртын, Әхмәтхан Байырты хәзер безнең монда экспозиция. Ул инде сугыштан сугыш вакытында колхоз правлениесе утыра. Менә Әхмәт Фәйзи безнең беренче кайткач, Тукай романын язганда монда командировкага килә ул иң беренчеләрдән ул сугыштан соң. Без аңа бик тә рәхмәтле. Бу вакытлар менә безнең Тукай белән уйнап үскән малайлар, исән сау булалар, менә кызлар күрәсез. Менә ортада аның Тукай безнең хәлфәсе беренче монда мәдрәсәдә укыткан Абдрахман хәлфә дип әйтәбез инде. Менә шушы ишек алдына матур итеп фотоны төшереп алалар. Әхмәт Фәйзи менә үзе монда күрәсез. Мустафа Сәхәт апай безнең колхоз сугыш вакытында колхоз председателе булган. Шундый данлыклы хатын-кыз булган безнең. Бусы менә мин сезгә әйтеп киттем бит әле 50-нче елда ачылган мәктәп дип. Иң беренче безнең Кырлайда иң беренче урта мәктәп ошо Әхмәт Фәйзигә рәхмәт инде ул мәктәп төзелешенә ул безгә ярдәм итә. Бу мәктәптә мин дә укыдым. Аны күптән түгел генә сүтләтлеге искергәч инде. Менә шушы мәктәптә 600 бала укый үз заманында, төрле авыллардан килеп укыйлар, чөнки урта мәктәп ул Арчада була, Кенәрдә һәм бездә генә. Бу инде бик зур авыл өчен бик зур вакыйга була бу мәктәп ачылу. Барысы да инде безнең Тукайыбызга рәхмәтле. Тукайыбыз монда тормаган булса, мондый мәктәпләр дә булмаса, музейлар да булмаса, һәм дә Сәгъди абзыйга без бик тә рәхмәтле. Сәгъди абзый алып кайтмаса Тукайыбызны, безнең Кырлайны берәү дә белмәс иде. Менә бусы бюст безнең 56-нчы елда ачыла. Шушы мәктәп ишек алдында иде ул. Шушы бюст янында инде менә безнең язучылар ел сайын апрель айында кайтып, Тукайыбызның туган көнендә шундый чаралар уза торган була. Сында күрәсез Бакыяга урманчы менә музеебезнең архитекторы. Музейның менә беренче генә ачылган вакытлары менә күрәсез. Фасады да аның икенче төрлерәк була күрәсез, гадиерәк. Аның фасады 100 еллыкка үзгәртелә. Бакыяга урманчыдан рөхсәт сорап инде. Күрәсез менә беренче ачылган вакытлары. Вакытта менә монда Тукайыбызда музей каршында утыра. Менә бусы беренче музей хезмәткәрләре. Менә бусы моның 96-нчы ел Василий Чигисин килгән вакыт безнең музейга. Монда бөтенесе күренеп шәхесләр. Бусы 2005-нче ел Тукайыбызның 120 еллык юбилеена әзерлек. Мин Тимер Шәрипов 2005 елның июнь айында килеп инде. Ул вакытта министр Зилә Рахимовна иде менә. Район главасы Алмаз Аминович, Марат Алатович менә. Һәм бусы безнең Марат Хуснуллин, хәзер Мәскәүдә премьер-министр. Шуларда менә бу мәктәп янында күрәсез. Хәзер инде бу мәктәп бөтенләй башкача ремонтланды. Бөтенләй икенче хәзер безнең мәктәбез. Бусы безнең 130 еллык алдыннан Васил Шәһрәзевич килгән вакытта. Бусы шул Рөстәм Нургалиевич килгән вакыт, бу безнең 2016 ел 130 еллыктан соң май аенда килеп китте. Рабочий визит белән генә килеп китте. Карабиннәр ремонтланды менә. Күрәсез, Сәгъди абзый йортында. Шундай чишмәләр бар безнең. Бу кыйы чишмә, монда инде Рөстәм Нургалиевичне су белән сыйладык. Тәмле шундый шифалы сулы чишмә ул.